Ченеше бала болып сен бұ дүнияға келгенсің. Үңе, үңе, үңе дейіп әуел ауаз бергенсің. Шул ауаз
1941 елда туып, ең ауыр, зарлы мұңлы, шын көз яшілі мұңда тәрбиелендім. Xeyirli kеш, hürmetli tamaşaçılar. İsənmisiz muhterem milletteşler. Бүгінгі кешенің hürmetli hujası, Россия Федерациясы Юғары Hünəri Мәғариф системасының мақтаулы хезмәткәре, Қазан Федераль университеті профессоры, Татарстанның халық артисті, барлық татар дүниясының яратқан жыршысы, бик көп сандағы жыршыларның ұстазы, мұң дариясы Минғыл Ғалиев. Ay taraflarına yüz salsam da şişme zaman urgutmam çığa İmenlerin güye yolu yuvaltıp Tukta kalgan munsuz yolcular İmenlerin güye yolu yuvaltıp Tukta kalgan munsuz yolcular Bu yıllardan kütme savaştılar Şatlıklılar jırlar uzgandır İtuğan jir mine şatlıkların Savaşlarım bilen sızlandır İtuğan jir mine şatlıkların Savaşlarım bilen sızlandır Kırlarımdan jıyam mağlarımna Birden birim tuğan tübegim Gitsem de min üzem yıraklarga Sinde kola minim yüreğim Gitsem de min üzem yıraklarga Sinde kola minim yüreğim Sinde kola minim yüreğim Sinde kola minim yüreğim
Татарстанның халық артисты Мингол Галиев. 41-дә туганнарның бар үз жыры, үз мұңы. Милләтнең бар шын былбылы, исемен әйтсәк, Минголы. Моңнар султаны диеп тә яздылар журналларда, китапларда да яздылар, сүрелмәс моңың барға. Үзең җыйнак, үзең тыйнак, һәр сүзең синең уймак. Халык җырларын башкарсаң, туймыйбыз сине тыңлап. Хөрмәтле дуслар, мөхтәрәм тамашачылар, юбилярны тәбрикләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Дәүләт Советының Фән, Мәгариф, Мәдәният һәм Милли мәсьәләләр комитеты рәисе, Татарстанның халык шагыйре Разил Исмагыйль улы Вәлиевне һәм Татарстан Республикасының Мәдәният министры урынбасары Нигъмәтуллина Гүзәл Азат кызын чакырабыз. Рәхим итегез. Хөрмәтле Мингол абзый, хөрмәтле тамашачылар. Бүген Мингол агай сезнең генә түгел, безнең бөтенебезнең дә бөтен татар халкының җыр сәнгатен сөйгән, татарның мәдәниятын, сәнгатен яраткан һәммә кеше өчен бик зур бәйрәм, улы бәйрәм. Мин сезнең исемне хәзер кайчан ишеткәнне, беренче мәртәбә сезнең җырны кайчан тыңлаганны ишеткәнне дә хәтерләмим. Әйтерсең дә сез инде гомер буе мәңге җырлагансыз. Әйтерсең Болгар чорында сез җырлагансыз, Казан ханлыгы чорында да, соңрак та, кичә дә, бүген дә һәм киләчәктә җырлаячаксыз. Сезнең исемне ишеткәч, минем иң беренче уем, фикерем шундый булды. Мингол дигән исем каян чыкты икән? Мен әйтәм, моң кулы дигән сүздән чыккандыр. Сез чыннан да татар моңының кулы да, татар моңның хуҗасы да. Ondan soң мен сезнең җырны ишеткәннән соң иң беренче башыма килгән уй шул булды. Татар җыры менә шушындый булырга тиештер ул. Татар җыры гомер-гомергә шушылай булгандыр ул. Шушылай булырга тиештер ул дип мин уйладым. Билгеле безнең бөек җырчыларыбыз, зур җырчыларыбыз күп. Илһам Шакиров та, Фәрида Кудашева да, Әлфия Абзалова да, һәм башкалар. Әмма ләкин шушы моң дәрьясында, моң океанында сезнең урыныгыз искиткеч күркәм, искиткеч гүзәл. Сезне беркем белән дә бутап та, беркем белән дә алыштырып та булмый. Мин сезнең турыда бик озак итеп, көннәр буе сөйли алыр идем. Әмма ләкин монда безнең бик тә мөһим сүзебез бар, ул да булса президент сүзе. Татарстан Республикасы президенты рәхмәт сүзе. Күп еллык иҗади эшчәнлеге, музыка сәнгатен үстерүгә һәм квалификацияле кадрлар әзерләүгә лаеклы өлеш кертү өчен Казан Федераль университеты югары һөнәри белем бирү Федераль дәүләт автоном мәгариф учреждениесенең филология һәм сәнгать институты сәнгать бүлекчәсе Идел буе халыклары сәнгате кафедрасы профессоры Галиев Мингол Вагыйз улына рәхмәт сүзе Рөстәм Нургали улы Миңнеханов. Мингол ага, сезне монда отырган тамашачылар да, һәр авылдагы, һәр шәһәрдәге татарлар яшәгән теләсә кайсы төбәктәге милләттәшләребез генә түгел, бик күп халык вәкилләре хөрмәт итә, ярата. Әмма ләкин сезне әле безнең гади тамашачыларыбызга түгел, президентларыбыз да хөрмәт итә. Монысы инде менә бер дәлиле булды. Икенче дәлиле, безнең беренче президентыбыз бүгенге көндә Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер ага Шаймиев та сезгә үзенең улы хөрмәтен белдерергә кушты. Ул әле генә Мәскәүгә очып китте һәм үзенең чәчәкләрен сезгә тапшырырга кушты. Менә ул чәчәкләр. Шулай итеп, әлеге күркәм чәчкәләр Татарстан Республикасы Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәриф улы Шәймиевтән. Мингол ага, әгәр дә татар кешесе нинди ул дип сорасалар, мин аны Мингол Галиев шикеллерәк дип әйтер идем. Чөнки сездә татар моңы бар, сездә татар акылы бар, сездә татар зирәклеге бар. Бер көндә генә мин сезнең телевизордан әңгәмәгезне тыңлап утырдым. Мин инде сезне бик тә тыйнак кеше, бик артык уен көлкегә бирелми торган кеше дип уйлыйдым. Шунда сезнең бер сүзегез, бер җөмләгез мине шак каттырды. Сездән телевизордан алып баручы корреспондент сорап куйды. Мингол агай, сез 60 яшьтә килгән идегез безгә, 70 яшьтә килгән идегез, бер дә үзгәрмәгәнсез диде.
Шунда сез бик матур дип әйтеп куйдыгыз. Мин 10 ел элек тә шушылай карт идем мен инде дигез. Мондай җавапны әле минем моңа кадәр ишеткәнем юк иде. Моның өчен искиткеч зирәк акыл кирәк. Әмма сез һич кенә карт түгел. Сезнең чакыру билетегездә 70 дип язылган һәм аның кырыена яшь дип язылган. Мәңге яшь булып калыгыз. Мин моннан берничә ел элек сезнең белән телевидениедә әңгәмә үткәргән идем. Ул әңгәмә менә бу китапта басылып чыкты. Анысын да сезгә бүләк итәм. Бәйрәмегез котлы булсын, бәйрәмебез котлы булсын. Хәерле кич, хөрмәтле сәнгать сөюче дусларыбыз, хөрмәтле Мингөл абый. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы һәм шәхсән үз исемемнән сезне олуг юбилеегыз белән, гомер бәйрәмегез белән ихлас күңелдән котлыйм. Сезгә Татарстан Республикасы Мәдәният министры Айрат Миңнемуллович Сибгатуллин исеменнән рәхмәт хатын тапшырырга рөхсәт итегез. Мингөл әфәнде, сез чын халык җырчысы. Гомерегез буе сез татар халкыбызны моңга кыендырып, сөендереп яшәдегез. Киләчәктә дә шулай ук татар халкыбыз белән бергә булыгыз. Залларыгыз шулай тулып торсын. Сезгә исәнлек, саулык, иминлек, бәхет, иҗатыгызда яңа казанышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Юбилярны тәбрикләп, Казан бию ансамбле башкаруында Зәңгәр томан дип аталган бию карагыз. Күзләремдә минем нурга тигән сыман, нурсыз кала кебек, җырларымда сүзләр. Эй сөякле синең, исең минем өчен әле һаман. Зәңгәр
Татарстанның уртасында, табиғатның матур құшағында, Мамадыш районының Иске Құмазан ауылында, Вағиз абый белән Миңсылу апаның ишле гаиләсендә, қызу урақ өстендә 5-нче бала булып, туды җиргә 7 айлык ябык кына ир бала. Тойды бала әнисенең йомшак кулларының җылысын. Ишетте ул газиз әнкәсенең «Миңгылым син, гел моңлы бала бул» дип аңа исем кушуын. Тик насип булмады, әтисенең улым туды дип сөенеп, көчле кулларына күтәреп алуы. Ул елларда татар авылларыннан ир-егетләр, ир-атлар Донбасс, Кузбасс, Мәскәү якларына шахтага китеп акча эшләп кайталар. Ишле гаиләне тудырыр, ашатыр, яшәтер өчен Вагыйз абый да китә шахтага. Рөстәм Закиров. Вагыйз абый тиздән кайтырмын дип китә дә бит. Ләкин сугыш афаты кичкенәсе төпчеге Миңгылны бөтенләй күрергә дә насыйп итми аңа. Авылга хәбәрсез югалды дигән өчпочмаклы сары хат кына килә. Миңсылу апа балаларын кочаклап, иңрәп үксеп елады ул чакта. 5 бала бит, 5. Иң кичкенәсенә әле яшь тә юк. Эштән кайткан сайын исән микән балаларым дип шөбһәләнеп кайта ул. Шулай итеп,
кайгы баскан авылдашлары рәтендә тормыш арбасына төптән җигелеп тартып китте Миңсылу апа. Дөньяның бар авырлыгы, мәшәкатьләре моңлы җырларга әверелде. Тормыш авырлыгын әниләр күтәрде. Әниләргә изге хисләр, әниләргә мәдхия, әниләребезгә җыр багышлыйк, саф хисләрне салып моңнарга. Ана изгелеге, нуры белән яшәү дәвам итә дөньяда. Фирзәр Муртазин музыкасы Миңгол Галиевның абыйсы Вахид Галиев шигыре. Әниемә теләгем, бу җырны Ләйсән Гыймаева башкара. Биреп йөрәк җылың, сибеп күңел нурың, син үстергән бәбекәең мин. Күкрәк сөтен биргән, назлап баштан сөйгән, газиз кешем, әнекәем син. Күкрәк сөтен биргән, назлап баштан сөйгән, газиз кешем, әнекәем син. Эшләп йөрәк арса, борчылудан янса, авырлыклар килсә күңелгә. Әйткән яхшы сүзең, нурлы көләч йөзең, дәвам миңа әнием бүгендә. Әйткән яхшы сүзең, нурлы көләч йөзең, дәвам миңа әнием бүгендә. Салкын җилләр исә, өметемне телсә, арып талсам барыр юлымда. Сине алсам искә, күз алдыма килсә, көч уяна яшәү җырымда. Сине алсам искә, күз алдыма килсә, көч уяна яшәү җырымда. Газизәнекәй җаным, аңладым мин барын, кыйммәтлеген синең гомернең. Тормышымның яме, яшәвемнең тәме, синнән башка мөмкин түгел. Тормышымның яме, яшәвемнең тәме, синнән башка мөмкин түгел. Синнән башка мөмкин түгел. Газиз кешем, әнекәем минем. Ләйсән Гыймаева. Чын татар моңы телендә җырлый Миңгол йөрәге, җырлый һәрбер күзәнәге, җырлый нечкә хисләре, җырлыйлар шәкертләре, бар табигать тынып калып, тыңлый Миңгол авазын. Ак bulutlar uça, ağım sular ağa,
бақытыр юрғана. Біз қайтырбыз әлі, бір қайтырбыз әлі, илге шоқыра әнкей мұңнары. Біз қайтырбыз әлі, бір қайтырбыз әлі, илге шоқыра әнкей мұңнары. Ақ бұлытлар ұша, ағым сулар аға, әр кешінің туған жері бар. Біз қайтарбыз әлі, бір қайтарбыз әлі, Исәннәрнең қайтар юлы бар. Біз қайтарбыз әлі, бір қайтарбыз әлі, Исәннәрнең қайтар юлы бар. Мингул Галиев башкаруында Исәннәрнең кайтыр юлы бар дигән җыр яңгырады. Әхмәт Гадел Гариф Ахунов сүзләре һәм музыкасы. Рахмет Рәхия ханым. Инде Америкадан килеп җиткәнсез икән, мин бик бәхетле туганнар дуслар гына түгел, рәхмәт. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. 80 яшыгызда бергә бийдек, мин әле яшь битсенең янында. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Сәламәт булыгыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, Мингул Галиевны яраткан тамашачылар исеменнән Казан шәһәре мэры Илсур Рәис улы Метшин чәчәкләр бүләк итә. Милләтебезнең ил киңлекләренә сибелгән этник төркемнәренең инде онытылып барган фольклорын, мөнәҗәтләрен, милли җыр музыка сәнгате җәүһәрләрен халкыбызга җиткерүегез, төрле буын кешеләрен рухи яктан тоташтыру, бәйләү, буыннар агымын дәвам итүгә керткән өлешегез ул. Республикабызның мәртәбәле сәнгать әһле, педагог буларак, милли җыр сәнгатебезне саклау һәм пропагандалау юнәлешендәге кыю сүзегез һәм тырышлыгыгыз халкыбыз йөрәгендә теләктәшлек уята дигән иде мәртәбәле, хөрмәтле милләтпәрвәр академик мәрхүм Мансур Хәсән улы Хәсәнов. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, Казан шәһәре Идел буе федераль университетының филология һәм сәнгать институты котлавын ишетер вакытыбыз җитте. Һәм сәхнәгә әлеге институтның директоры, филология фәннәре докторы, профессор Радиф Рифкат улы Җамалетдиновны һәм аның җитәкчелегендәге шәрәфле делегацияны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле Мингул Вагизович. Мин бүгенге кичәдә аеруча дулкынлану һәм горурлык хисләре белән катнашам, утырам.
шулай булмый мөмкин дә түгелдер. Чөнки бүген безнең уку йортының Казан федераль университетының профессоры мөхтәрәм Мингол абыйның гомер бәйрәме. Мингол Вагизович безнең уку йортының иң әзерлекле, иң тәҗрибәле, иң гадел укытучыларының берсе. Бүгенге сәхнәдә инде аның укучыларының кайберләре чыгыш ясады, әле тагын чыгыш ясаячак. Шуңа күрә мин инде шулай дип әйтәсем килә. Мингол Вагизович мәктәбен узган җырчылар, кешеләр, алар шын сыйфат билгесенә ия булучы белгечләр. Знак качества дип әйтәләр рус телендә. Именно шушы знак качестволы белгечләр алар. Ходай Тәгалә исәнлегегезне бирсен. Алга таба да бергә эшләргә насыйп булсын. Студентларыбыз сезне бик яраталар, хөрмәт итәләр. Бергә булыйк. Мин инде форсаттан файдаланып, университетыбызның ректоры Илшат Рафкат улы Гафуров кул куйган рәхмәт хатын шулай ук Мингол Вагизовичка тапшырам. 30 елдан артык Мингол Вагизович белән без факультетта хәзер менә бер кафедрада шушы яшьләрне шушындый дәрәҗәгә җиткереп тәрбия кылабыз һәм Мингол Вагизович ул эштә иң алдынгы урыннарда безнең кафедрада. Һәм инде ул университетта шушы ук дәрәҗәдәге белгеч, аның бүгенге көндә тоткан урыны сәнгать өлкәсендә, укыту өлкәсендә һәм фәнни методик өлкәсендә үзенә бер направление дип әйтәм инде, үзенә бер. Һәм аның методикасы бүтән җырлаган кешегә дә, җырламаган кешегә дә бара торган методика. Гадәттә укытучылар, вокал укытучылары үзләренең укучыларны Ходай Тәгалә тарафыннан тавышлы булганнарны гына алалар. Һәм шул тавыштан җырчы ясап чыгаралар. Чынлап та җырчы тәрбияләү бик катлаулы процесс. Мингол Вагизович ул безнең тавышы сөйләшергә мөмкинчелек Ходай Тәгалә тарафыннан теле ачылган баланы инде җырларга өйрәтә башлый. Һәм аның инде менә бүгенге нәтиҗәсендә сез кайбер җырчыларны күрдегез, ул яшьләр безнең факультетта тәрбияләнгән. Хәзер инде безнең сәнгать бүлегендә дип атыйбыз инде без факультетны. Һәм ул менә шушындый дәрәҗәгә үзенең ышанычын биреп беренче. Аның беләсезме менә классында укучылар һәр вакыт тулы. Укытучыны үлеп татарча әйткәндә яраталар һәм ул үзенең белемен шуның хәтле вакытын жәлләмичә шушы яшьләргә бирә. Аның инде бөтен республика масштабында һәм Россия Федерациясе масштабында да үзенең укучылары бар һәм алар бик яхшы итеп эшләр. Мингол Вагизович, һаман шулай булыгыз. 70 яшькә җиттем дә картайдым дип әле менә информация булды бит әле. Шуңа картаймагыз, яшь булыгыз һәм күп гомерләр тагын бергә эшлик. Амин. Һәм сәнгать институтының скрипкачылар ансамбле чыгыш ясый, коллективның сәнгать җитәкчесе Әскәр Гомәров.
Фәнис Мөхтәров. Ышанам. Рөстәм Яхин музыкасы Ләбиб Айтуганов сүзләре. Йырак хәзер арабыз, урман таулар аера. Тик күңелгә якын син, якын янымда гына. Очрашырбыз ышанам, ләкин кайчан билгесез. Нигә моңсу күңелгә яшәгәнгә синсез. Кем уйлаган айрылгач, ялкын кабыныр дие. Янан сулар бу күңел, эзлеп сагыныр дие. Очрашырбыз ышанам, ул көн бик якын кебек. Аңлатылган ягымда сине көтә бер егет. Аңлатылган ягымда сине көтә бер егет. Фәнис Мөхтәров, Филология һәм сәнгать институтының скрипкачылар ансамбле. Бәйрәмебезне дәвам итеп, мөхтәрәм юбилярыбызны котлау өчен сәхнәгә Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Ринат Нәкыйф улы Вәлиуллина Һәм Россия Федерациясе композиторлар берлеге рәисе урынбасары, Татарстанның композиторлар берлеге рәисе, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Рәшид Фәһим улы Кәлимуллиннарны чакырабыз. Рәхим итегез. исәнмез, хөрмәтле милләттәшләр. Чыннан да барыбыз өчен зур бәйрәм. Менә шушы мотор залда без тулайым милләттәшләребез белән тутырып утырабыз икән. Безнең монда Америкадан вәкилләребез бар. Безнең монда Кытайдан вәкилләребез бар. Менә Оренбургтан махсус кунакларыбыз килде, Башкортстаннан махсус кунакларыбыз килде, Мари иленнән, Чувашиядән менә монда кешеләребез бар. Бу чыннан да безнең Миңгел аганы, безнең барлык татар халкының чын мәгънәсендә хөрмәт итүенең ачык бер күренеше. Миңгел абыйны без бик күп җирләргә җибәрәбез. Сабан туйларга, үзебезнең регионнарыбызга, чараларга. Һәм шунысы кызык, менә
ул бер барып кайта, һәм инде кайдар бер атнадан, ике атнадан безгә шул тартулар башлана. Мингал әфәндене тагын җибәрегез, бездә тагын шундыйрак чара үткәрәбез дип. Һәм Мингал абый авырсынмый, шунда тагын чыга да китә. Мингал абый сезгә 70 түгел, мин аңа ышанмыйм, чөнки мондый ихласлылык, мондый матурлык ул бөтен кешегә дә бирелми. Һаман да шулай озын, матур булыгыз. Бәхет сезгә, инде 80-90 аларын Ходай бирсен, сезгә алары тагын да булыр. Амин. Үзебезнең Татар конгрессы рәисе Ринат Зинуровичның исеменнән матур сүзләребез һәм безнең бөтенләй татар конгрессының иң олы бүләге бар, ул да булса, ул атала татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләр өчен медаль дип. Чыннан да бу бик аз кешеләргә генә бирелә. Мингал абый безнең ул бүләккә һичшиксез лаек һәм менә мин аны чын күңелемнән үземнең шушы медальне тапшырылуым белән горурланып сезнең шушы да тагып куя алсам иде. Хөрмәтле Мингул абый, чын күңелдән сезне тәбриклибез. Бүген сезнең бик зур бәйрәм. Сезнең өчен генә түгел, безнең өчен дә бик зур бәйрәм. Менә 80нче елларда без бергәләшеп композиторлар союзында бергә эшләгән идек. Музыка белән башка композиторларның башка проблемнарын хәл иткән идек. Аннан соң менә гастрольләргә бергә йөри башладык сезнең белән республикада, Советлар Союзында, Бакуларга, Кишиневларга, хәтле әллә кайларга барып җитәдек сезнең белән. Аңа да калмаса, чит илләргә дә барганыбыз булды, Токиоларга хәтле, Японияларга хәтле барганыбыз бар. Минем бик катлаулы әсәрем бар иде, Рөстәм Мингалим сүзенә язылган. Бәхет кирәк бездән сыңда дигән бер әсәр. Мин аны курка-курка гына Мингул абыйга тапшырган идем. Башкарылыр микән, юк микән дип, шуннан да бик катлаулы әсәр иде. Уйлаган идем, бер-ике ай өйрәнер инде бу моны дип. Бер атнадан соң миңа шалтырата, качан очрашарбыз? Менә мин күрсәтмәкче идем, мин өйрәндем дип. Менә бит. Шуңа күрә Мингул абый чын күңелдән дә син менә зур шәхес кеше. Җырчы буларак та, укытучы буларак та, бик күп укучыларың синең бүген көндә. Чын күңелдән без сине тәбриклибез, сиңа уңышлар. Сау сәламәт булырга, ак бәхет сиңа. Бергә яшәргә насыйп булсын. Юбилей сәхнәсендә Казан бию ансамбле веерлар белән бию карагыз.
Qozan Бию ансамблі коллективінің сәнғат жетекшісі Татарстанның атқазанған артисті Шулпан Закирова. Yıllar үтә тұрды, тұрмыш дәвам етті. Нихаят 1957 елда зур сәхнәгә шығып жырлау. Меңгіл ул вақытта 8 класста оқиды. Қазанда республиканың пионерлар һәм оқучылар фестивалі болып узды. Бу ярышта 3-нче урынны алды Меңгіл. Күңел күктә ұша, жырлаган сайын жырлыйсы килеп кенә тора. Мәктәптә дә, авылда да яраттылар Меңгілне. Уен эшмени, Казан кадәр Казанга барып, җиңү яулап кайталы син. Бір вақыт Мансур Музафаровның Гадел Кутуй сүзләренә язылган Туган ил җырын башкара Меңгіл. Җырны бик яраттып, хисләнеп, бөтен барлыгын биреп җырлый яшәрчә. Җыр тәмамлангач залга караса, бөтен кеше, әни, әбиләр, укытучыларның күзләрендә яшь. Җырның илаһи көчен беренче тапкыр әнә шунда тоя Меңгіл. Мәктәптә дә, авылда да яраттылар Меңгілне. Ягымлы, моңлы булганы өчен. Фестивальдә яхшы чыгыш ясап, югары бәя алуына шатландылар, горурландылар авылдашлары. Юбилей кичәбезне дәвам итеп, Зөфәр Хәйретдиновның Габделхак Шәмсетдинов сүзләренә иҗат ителгән "Оныт инде мине мәңгелеккә" дигән җыр яңгырый. Җырлый Альбина Кармышева. Оныт инде мине мәңгелеккә, йөрәгемнән алып ташлады. Гафу итмә, мине гафу итмә, алыштырдым сине башкага. Гафу итмә, мине гафу итмә, алыштырдым сине башкага. Йөрәгемдә мин һаман юк санам, мин һаман да сине юк санам. Бу дөньяда синнән бәхетлерәк, синнән якын дустым булмаган. Бу дөньяда синнән бәхетлерәк, синнән якын дустым булмаган. Оныт инде мине мәңгелеккә, йөрәгемнән алып ташлады. Гафу итмә, мине гафу итмә, алыштырдым сине башкага. Гафу итмә, мине гафу итмә, алыштырдым сине башкага. Гафу итмә, мине гафу итмә, алыштырдым
Тапшырдым сине башкага. Альбина Кармышева. Альбина Кармышева минем hürmetli оқушыларымнан бигрәк тә чөнки ул Мордовиядан килеп, Рус мөхитеннән килеп, яхшы тәрбия алды һәм кызыл диплом белән безнең музыка факультетын тәмамлады. Рәхмәт. Тәлгать Шарипов көйе һәм сүзләре «Син онытма». Татарстанның халык артисты Фердинанд Саляхов башкара. Çırağın nima torbaşımanan Sur yolunda serdeş bulmağaç İküzime harap süyem dedik Uzun başkalarını İrkeledin şaşılarımdan sipap Güller üzünün nima aralam Simez bulmuş gerisiz yüreğimi Niye şulay gittin yaralam Simez bulmuş gerisiz yüreğimi Niye şulay gittin yaralam Sin unutma dostlar kirek bulsa Tevgi mehabetlik yalıkının Tap düşürmeyi saklap yeri düşür Saf künlü verem varlığın Tap düşürmeyi saklap yeri düşür Saf künlü verem varlığın Saf künlü verem Татарстанның халык артисты Фердинанд Саляхов. Мәктәп еллары үтә торды. Кечкенә малай егет булып җитеште. Читтән генә кызлар да күз салгалый үзенә. Тик егете генә үтә дә тыйнак. Егетнең күңелендә нинди утлар уйнаганын белмиләр, сизмиләр шулалар. Яңа гына авылга кайтып, алар белән бер класста укып йөргән кызны күрсә, аяклары сыгылып китәрдәй була егетнең. Соңыннан белде, күрше Дусмәт авылыннан икән ул чибәр кыз.
Мәктәпне тәмамлагач, гашыйклар икесе ике якка юл тотты. Фәния Красноярскидагы абыйсы янына китеп, институт тәмамлады. Закон кушканча 3 ел эшләде. Арада мәхәббәт хатлары гына йөрде. Ниһаять Казан өйләнештеләр. Фәния ханым 31 ел авыл хуҗалыгы министрлыгында өлкән белгеч булып эшләде. Дан казанды. Ул булмаган район, хәтта хуҗалык та юк республикабызда. Бәхетле пар булып, Миңгол әфәнде һәм Фәния ханым 2 бала үстерделәр. Кызлары Роза укытучы, талантлы җырчы иде. Ләкин бәхет түгәрәк булмый торгандыр инде. 37 яшендә балаларын, әти-әнисен ятим калдырып, фани дөньядан китеп барды. Урыны оҗмакта булсын. Уллары Марат җырга, моңга, авылга гашык. Әтисенең хыялларын тормышка ашырырга, матурлыкны сакларга табигатькә китте. Ул кешелекнең киләчәген җирдә яшәүдә күрә. Шуңа инанган 3 оныклары үсеп килә. Бу искиткеч зур куаныч. Хөрмәтле тамашачылар, сәр итеп кенә әйтик, бүген Фәния ханымның да туган көне. Хөрмәтле Фәния ханым, сез дә сәхнәбезгә рәхим итегез әле. Гомер буе Миңгол Галиевның сирдәше, фикердәше булдыгыз. Бүген генә булса да аның белән бергә сәхнәдә урын алыгыз әле. Tusa kine canımda eğer Yekilse sina korkunç haber Yıraktan min yergen yoktan Kışana görme aman yaratan Yalğışdan soqlam, aman yaratam, aman yaratam. Yaldızlı kugine ağır balıklar, ağır balıklar. Hoplap gitseler Karşı iskencil Koplansa tınğa Nık bulsin gene Tiksin canımdan Bir işe görme Sağışqa manga Canımda tiksin Tiksin canımda Sakla süyüne toplama verir Allah hislerine vaklama verir Uzar ömürler akkan su kebek Ömür bergene süyümen gerek Uzar ömürler iskencil kebek Süyümen gerek Süyümen gerek Süyümen gerek Süyümen gerek
Фәния һәм Миңгол Галиевләр. Хөрмәтле тамашачылар, сез композитор Фәрит Хатиповның Зөлфәт сүзләренә иҗат ителгән «Һаман яратам» дигән әсәрен тыңладыгыз. Дорогие друзья, уважаемые гости, Татар халкын дәвам иттерә торган, бөтен дөнья халкын берләштерә торган моң белән яшәргә язсын барыгызга. Рәхмәт балакайларым. мы продолжаем наш юбилейный вечер и предлагаем вашему вниманию музыкальную композицию «На улице Семена». Музыка и слова Владимира Родионова. Выступает мордовский народный ансамбль «Умарина». Художественный руководитель, заслуженный работник культуры Республики Мордовия Александра Абдрашитова. Мордовский народный ансамбль «Умарина». Миңгол Галиев. Рахмет, дорогие друзья.
Хочу искренне от всего сердца, от имени всех участников нашего коллектива поздравить Мингол Вагизовича, моего самого любимого учителя, с днем рождения. Мингол Вагизович, вот этот диск с нашим юбилейным концертом, здесь и татарские песни, мордовские, чувашские, русские. Пойте, радуйтесь. Спасибо вам. Спасибо судьбе, что она мне подарила такого человека, как Мингол Вагизович. Спасибо вам. Спасибо большое. Заслуженный работник культуры Мордовской Республики, а также лауреат президентской премии Мордовии. Абдарашитова Александра Филипповна. Рахмет. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бәйрәм сәхнәсенә Татарстанның ат казанган артисты, җырчы һәм музыкант, шулай ук юбилярыбызның шәкертләреннән берсе Закир Шахбанны чакырабыз. Hayırlı kеш, hürmetli tamaşaçılar, hayırlı kеш, hürmetli Mingolavy. Şın көңілдән сине шушындый матур бенефис кичәң белән кайнар котлыйм. Сиңа барысы өчен дә Минголавy шын күңелдән бүгенге көнгә кадәр ирешкән уңышларым өчен сиңа бик зур рәхмәт. Узак еллар җыр сәнгатенә хезмәт итүеңне теләр идем. Бергә булыйк. Сәламәт яшә. Рим Хасанов музыкасы, Ибрахим Абдуллин сүзләренә иҗат ителгән җырны бүләк итәсем килә. Үз ягыма кайтсам дип атала. Үз ягыма кайтсам, җиргә ятып, тыңлар идем үлән үскәнен, тыңлар идем шалгын тавышларын, кичке җәйге җилләр искәнен, тыңлар идем шалгын тавышларын, кичке җәйге җилләр искәнен. Үз ягыма кайтсам, җиргә ятып, эчәр идем чишмә суларын, тыңлар идем кызлар җырлаганын, егетләрнең курай моңнарын, тыңлар идем кызлар җырлаганын, егетләрнең курай моңнарын. Үз ягыма кайтсам, ядан аяк эзләр идем тәүге юлымны, инеш буендағы бәпкәләрне, гашык булган тәүге кызымны. Инеш буендағы бәпкәләрне,
Kapka aşıp çıkan yolumunu İniş boyundağı bepkererini Kapka aşıp çıkan yolumunu Aşık bulan tevge kızımına Татарстанның атказанган артисты Закир Шағбан. Закир Шағбан. 18 яшыда тулмаган Миңгол консерваторияга килә. Үй артында шомыртымны сузып җибәрдем. Аннан композитор Җәүдәт Фәйзинең тормыш җыры спектакленә язылган басыр җыры «Мин исән, мин үлмәм, мәхәббәтне көчле диләр салкын үлемнән». Тыңлап бетергәч, РСФСРның халык артисты легендар җырчы Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театрының алыштыргысыз солисты Фәхри ага Насретдинов классына билгеләделәр. Шулай итеп, Мамадыш урманнарында, болыннарында җырлап үскән Миңгол данлыклы Казан консерваториясенең студенты булу бәхетенә иреште. Хөрмәтле дуслар, сәхнәгә Мамадыш муниципаль районы вәкилләрен чакырабыз, җырчының якташларын каршылыйк.
Җырчыны якташлар исеменнән тәбрикләү өчен сүз Мамадыш муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Илнар әфәнде Хафизовка бирелә. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле Миңгол абый, хөрмәтле Фәния ханым, хөрмәтле мөхтәрәм тамашачылар. Чыннан да иң элек олы рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә барлык залда утырган хөрмәтле мөхтәрәм затлы тамашачыларыбызга. Безнең якташыбыз хөрмәтле Миңгол абыйны якын итеп, аның бүгенге матур бәйрәменә җыелып килгәнегез өчен. Миңгол абый инде киндек каныгыз тамган, Нократ һәм Шулман елгалар ярында урнашкан тырыш халкы, кунакчыл, хезмәт сөючән халкы белән дан тоткан Мамадыш якларыннан сезгә бүген иң кайнар сәламнәрне алып килдек. Чыннан да Мамадыш төбәге татар халкына бик күп мәшһүр, хөрмәтле шәхесләрне бүләк иткән. Әмма алар арасында Миңгол абый аерым үзгә бер урын алып тора. Ирексездән күңелгә түбәндәге шигырь юллары килеп төште. Кеше кайчан матур була. Кеше матур шул вакыт, иле өчен, халкы өчен яшәгәндә җан атып, тормышның матурлыкларын, авырлыкларын җилкәсенә салганда, бөек үрләргә менеп тә кеше булып калганда. Чыннан да менә бу шигырь юллары нәкъ безнең якташыбыз, хөрмәтле Миңгол абый хакында әйтелгән кебек. Татарстанның халык артисты булса да, профессор булса да, ул һаман да нәкъ менә сабыйларча, аның күңеле нечкә, аның күңеле һәркем өчен ачык. Олылар белән олыларча, кешеләр белән балаларча матур итеп аралаша, мөгамәлә кыра белә. Шуңа күрә районыбызның һәрбер кешесе аны белә, олысы да, кешесе дә аны яратып, ихтирам итеп, хөрмәт итеп һәрвакыт безнең үзебезнең Миңгол абый дип эндәшәләр. Миңгол абый, барлык хезмәтегез өчен сезгә чын күңелдән бик зур рәхмәт. Бер генә районда үткән бәйрәмдә, Сабан туе булмасын, Петров бәйрәме, шәһәр көннәре һәм башка бәйрәмнәр сезнең әлбәттә инде сездән башка узмай, кайчан гына чакырсак та, һәрвакыт йөгереп үзегезнең туган ягыгызга кайтып җитәсез. Сез безнең өчен бик тә көтелгән кунак. Быел инде без Мамадышыбызның олы юбилеен билгеләп үттек. Шәһәребезгә 230 ел тулды. Нәкъ шушы бәйрәм көннәрендә без Миңгол абыйга барлык шәһәрдәшләребез каршында Мамадыш муниципаль районы алдындагы казанышлар өчен медален тапшырдык. Әлбәттә, бу медаль бик сирәк кешеләргә тапшырыла. Чыннан да Миңгол абый әлеге медальгә лаек. Хөрмәтле Миңгол абый, сезне бүген тәбрик итәсем килә чын күңелдән. Хөрмәтле районыбыз башлыгы Анатолий Петрович исеменнән, шәхсән үземнең исемнән, барлык районыбыз халкы исеменнән. Тагын бер кат ихлас күңелдән сезгә зур рәхмәт хезмәтләрегез өчен. Фәния апа белән матур итеп алдагы көннәрдә дә тигезлектә яшәгез. Тормышыгыз әлбәттә җиңел узды дип әйтеп булмый. Сугыш, ачлыгы, ялангачлык, ятимлек ачысы, кызганыч әле күптән түгел генә яраткан сөекле кызыгызны язмыш илләре арабыздан алып китте. Әмма ләкин сынмыйча, сыгылмыйча, көчле рухлы булып кала белдегез. Алдагы көннәрдә дә һәрвакыт сезне шулай яратсыннар, хөрмәт итсеннәр. Һәрвакыт бүгенгедәй яшь, матур булып калыгыз. Чыннан да сез бик яшь, Миңгол абый, әле юбилейларыгыз алда бик күп булыр, әле туган көннәр алда булыр. Инде без киңәшләштек, киләсе юбилейга үзебезнең район исеменнән без машина бүләк итәргә булдык. Бүгенге юбилейга инде районыбыз башлыгы имзалаган шушы 5 ел вакыт инде ул чыннан да сизелми дә узып китә. Районыбыз башлыгы имзалаган шушы рәхмәт хатын тапшырасы килә. Аннан соң инде безнең бүләгебез, аның коробкасы кичкенә булса да, чыннан да эчендәге бүләге бик тә кыйммәтле һәм бик тә кадерле дип әйтер идем. Һәм шулай ук инде шушы чәчкәләрне бездән кабул итеп алсагыз иде. Юбилейгыз белән, Миңгол абый, рәхмәт сезгә. Һәм шулай ук якташлар исеменнән музыкаль күчтәнәш. Гармунчы Фәрит Дөлмиев чыгыш ясый.
Юбилей сәхнәсендә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлнәзирә Талипова. Гөлнәзирә Талипова. Сәхнәгә Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Валерий Шыриковны чакырабыз. Чулпан Зиннатуллина көйе һәм сүзләре. Мин бәхетсез димәм. diye күрмәдем Келеммәз инхар тормышка Бу дөньяга туларың белән Рәхмәтле бул тәкъдир язмышка Мин бәхетсез диеп кабатлама Улганына шөкер итәле Şükür
Zaman gülüp Urraplardan balkı müddeli Min bəğitsiz diye kurmedir Eyde kurme Xuday işitir Uylan biraz kulsuz ayaksız Su kırlarga dünya nişektir Min bəğitsiz deyip qabatlama Bulğanına şükür itelir İlk bəğitlik kişi Zaman gülüp Urraplardan balkı müddeli Yazmış dilin adı verilse de Aşık məlli ümmet üzerge Yuğaltılar durmuş sınavların Seni jiğerge diyiş düzerge Min bəğitsiz deyip qabatlama Bulğanına şükür itelir Bəxtlik kişi zaman gülüp Urraplardan balkı müddeli Min bəxtsiz deyip qabatlama Bulğanına şükür itelir Bəxtlik kişi zaman gülüp Urraplardan balkı müddeli Bəxtlik kişi zaman gülüp Urraplardan balkı müddeli Urraplardan balkı müddeli Мамадыш егіті Валерий Жрыков. Шулай итеп, хөрмәтле тамашачылар, сез Мингол Галиевның якташлары чыгышын тыңладыгыз. Менә хәзер сезгә ирештирәчәк җырның сүзләрен Мингол Галиевның абыйсы Вахит ага Галиев иҗат иткән, көен җырчы үзе язган. Мамадышым, яшә калам. Туган ягым урман суларга бай, ул уңышлы иркен кырларым. Хезмәт сөйгән халкым җырлап яши, милләтемнең сүнмәс җырларын. Яшә калам йолдызларга карап, дөнья күрсен якты нурыңны. Тыңласыннар бөтен дөнья халкы, изге хистән туган җырыңны. Мамадышым туган үскән калам, тирән эзем калган тарихта. Нигърәт дулкыннары дуслык тели, күп милләтле безнең халыкка. Яшә калам йолдызларга карап, дөнья күрсен якты нурыңны. Тыңласыннар бөтен дөнья халкы, изге хистән туган җырыңны. Туган
Tuğan ile yüzgen giller kebek Nur sibesen kalam ilime Nıkret culman dolkanları ismen ilte Donlı ismengenni idelge Yaşa kalam yıldızlarga korar Dünya kursun yaktı nurunu Tınlasınlar bütün dünya halkı İzge histen tuğan jırımna Yaşa kalam yıldızlarga korar Dünya kursun yaktı nurunu Tınlasınlar bütün dünya halkı İzge histen tuğan jırımna İzge histen tuğan jırımna Татарстанның халық артисті Минғыл Ғалиев. Бүтін Россия конкурсы лауреаты Қазан нұры халық ойын құралары оркестрі. Коллективнің сәнға жетекшісі Татарстанның ат қазанған артисті Расим Ильясов. Muhterem тамашачыларыбыз, кичәбезнең беренче бүлеге тәмам. Тәнәфіс.
Qozon Biyu ansambli. Muhterem tomoshachilarimiz, Татарстанның халық артисты Миңгыл Галиев юбилейы кичәсенең икенче өлешен башлыйбыз. Татарстан Халыклар Ассамблеясы исеменнән тәбрикләү өчен сүз Мәгариф ассоциациясе җитәкчесе Наил әфәнде Туктамышевка бирелә. Hürmetli Mingıl abi, bir gene söz aytası келе, кыска гына, вакыт бек аз. Mingıl abi, siz genial kişi. Неге? Дәлеле бар аны. Mingıl abi барлык кишиге булыша, жырларга, тыңларга, музыканы аңларга. Менин ортанча малай бар. Ул бик музыка ярата да хәзердә. Ләкин тавыш юк. Миннән сырады да менә Mingıl абыга мин барам инде ди. Хәзер килде. Хәзер аның белән бергә очрашкач, Mingıl абый аңа әйткән, менә юмор турында. Әгәр дә син җырлый башласаң, без икебез дә гений булабыз дигән. Хәзер минем мала җырлап йөри рәхәтләнеп. Гомумән, монда әйтүләр инде Mingıl абыйның үзенең уникаль методикасы бар. Ул теләсә кемне җырларга өйрәтә ала. Ул татармы, ул русмы, ул чуашмы, мари. Ey гармон, гармон, яшьлек юлдаша, сине йөрәгемдә сөеп уятта. Моңланса минем кайгылы башым, җырларың белән мине юатта. Моңланса минем кайгылы башым, җырларың белән мине юатта. Ayla bu kişte yangarı uçar, jır terezeme kilip bağlar. Min sana bölmede işitip duram, garmon uranma mine çakırar. Unutmadım min ele ul jarna, Qopat yürmekte uyandı ulama. Alıp gel miңа sügün yarımna, Яшьлек юлдашым гармон, ey гармон. Alıp gel miңа sügün yarımna, Яшьлек юлдашым гармон, ey гармон. Алмаз Мунасыйпов музыкасы, Туфан Миңнуллин сүзләре. Ала карга. Әлдермештән Әлмәндәр спектакленнән Әлмәндәр карт җыры.
ey o sol kuş tövbeysin məlle uçmazsa. Sen tövbeysen de min etmedim, tiber tiber kızları kuşmazsa. Sen tövbeysen de min etmedim, tiber tiber kızlar kuşmazsa. Ola qırğa digen ey o sol kuş koy menge qonab soyradım. Sen soyramazsan da min soyradım, tiber tiber kızları soyladım. Sen soyramazsan da min soyradım, tiber tiber kızları soyladım. Ola qırğa digen ey o sol kuş imen başlarına yıkıldı. Yıkılganına da oy bilmegeç yoktu dünyalarga niktuda. Yıkılganına da oy bilmegeç yoktu dünyalarga niktuda. Ola qırğa digen ey o sol kuş qungan jerin qoysa imende. Boşun isen de sen min imedim, boş qayma hasret bilgende. Boşun isen de sen min imedim, boş qayma hasret bilgende. Boşun isen de sen min imedim, boş qayma hasret bilgende. Boşun isen de sen min imedim, boş qayma hasret bilgende. Mingul Galiyev. Bizning xalqimizda bit narsa deyip, yürekten çıqqan gına yürekке barıp jitedi. Xalq yüregine soqmaqni sola bile jirişi pedagog. Aferin Mingul efendi, aferin. Nur Davutov muzikası, Dile Bulgakova sözleri, Sin unutma jirde min barın. Tatarstan'ın xalq artisti Georgiy Ibushev шығыш ясый. Kırpazları yıllar, Qanqıl taşıb uşaq gözü jitken. Kırpazları yırlap, kırpazları yıllar, Qanqıl taşıb uşaq gözü jitken. Yürek sıtrap qala, kırpazları gibi sil gitken. Yürek ernip qala, yürek sıtrap qala, kırpazları gibi sil gitken. Elle yağmur yağar, elle yaşlar damlar, yollarından uçar kuşlardı. Elle yağmur yağar, elle yaşlar damlar, yollarından uçar kuşlardı. Aylar yıllar öte,
ay şeşke attır Gül dulkınlanır kazılar kağınıda Kırpazları kaytır Ay şeşke attır Gül dulkınlanır kazılar kağınıda Георгий Ибушев. Мингыл Галиевнең иң озын хезмәт юлы элеккеге Татар дәүләт гуманитар педагогия университеты, ә бүгенге көндә Казан Идел буе федераль университетының филология һәм сәнгать институты белән бәйле икәнен без инде күрдек, инандык. Ул бу уку йортында 1978 елдан бирле эшли икән. 2010 елда вокаль хәзерлек кафедрасының профессоры булып сайланган. Шәкертләре бүгенге көндә сәхнә түрендә. Кая барсалар да халкыбызның көтеп алынган кунаклары. Исемнәрен генә санап үтик. Георгий Ибушев, Фердинанд Саляхов, Рөстәм Закиров, Айдар Галимов, Рәсим Низамов, Закир Шахбан, Ләйсән Гыймаева һәм башкалар. 500-дән артык кеше Мингыл әфәндедән музыкаль тәрбия алган. Алар арасында бихисап шәкертләр арасында 7 яшьтән 70 яшькә кадәргеләр бар. Алар барысы да җырчы түгел әлбәттә. Әмма дә ләкин һәр кайсының күңеле җырлап яши. Нәкъ менә хәзер без аларның кайберләрен тыңлап узарбыз. Мансур Музафаров музыкасы, Гөлшат Зайнашева сүзләре, Менәргә иде Урал тауларына. Динислам Ныгыманов башкара.
gözlerge idi Ural tağlarında bürkütlerinin konan kokanın karşılarga idi kingilemene nurga kömep tağlar vatanın karşılarga idi kingilemene nurga kömep tağlar vatanın Денислав Рахматыным, bütün Нурманов. Tataristan, Başkırıstan'ın Tatarların, Başkırtların birleştirip senin bilen Allah verdi. Rahmat. Шын көңілден сізді мен қылауы береміз құттықтаймын сізге бақыт тілеп ұзын ғұмыр. Җәүдәт Фәйзи музыкасы Сибгат Хаким сүзләре. Кем уйлаган? Бәйрәм сәхнәсендә Азат Зардинов. Әйдәнем, Аксубай егете. Хәсән Туфан якташы. Әйдә. Жайгы таң авал үстінде сызылып килгәндә гарманның маңа сибелде таныш өйләргә тыңладыңмы син ул җырны яңа аралаш тордыңмы син хисләреңә түзә алмагач тордыңмы син хисләреңә түзә алмагач Düşerdіңмі біз келер deyip тәрәзгіліңіні Көтердіңмі көрермен deyip аппақ ілгіңіні Düşмәдік біз сізге табан урам шатынан Таралыдық шықылар ішінен ұмдыр артынан Таралыдық шықылар ішінен ұмдыр артынан Ondan birle bilesingme küpme yıl ötür Lakin ol günler yürekne babat jilketir Ulaşağında kim oylagan yar bulursun deyip Durmuşqa birge körürlük bar bulursun deyip Durmuşqa birge körürlük bar bulursun deyip Азат Зардинов. Сен оқып бітіргәч тә безнең филология һәм сәнгать институты синең белән дә Аллаһ бирсә горурланыр. Рәхмәт. Амин шулай булсын.
Hürmetli üyelerimizi tebriklerge. Alabuğa Medeniyet hem Sanat Училищесінің директор орынбасары Валентин Григорьевич Митрофановны шақырабыз. Рахим етіңіз. Hayırlı kеш, тамашашылар. Hayırlı kеш, Меңгілабай, Меңгіл Вагизович. Біз оқытушылар болғаш енді Меңгілабай деп бермейміз. Өзбекше ғана Меңгілабай деп бермейміз. Оқушылар арасында Меңгіл Вагизович дейміз. Не үшін мұнда шыққан аңлағансыздар енді, потому что біз Меңгілабай білен көп елдар енді ішлеп келеміз. Бұл бізге елға бір 2-3 мәртебе келіп, мастер-класс көрсетіп келеміз кейте. Біздің студенттер ол келмей башласа, қайшан келе Меңгілабай деп бізді келмерте башлайлар. Шуңа көре аңа бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез келе, бу бәйрәм белән шын күңелдән котлыйбыз. Саулык, сәламәтлек, иминлек, иҗат байлыгы сезгә. Менә монсы сезгә, монсы да сезгә. Бик зур рәхмәт. Һәм әлбәттә инде Мәдәният һәм сәнгать училищесы әһелләре сөйләгәч, аларның бер шәкертен тыңлап китмей булмас. Мамадыш кызы, Алабуга Мәдәният һәм сәнгать училищесы студенты Гөлсирин җырлый. Татар халык җыры Кошларга. 5-нче класстан бездә өйрәнә башлаган бала ул. Мин сөендем аның бу дәрәҗәгә җиткәненә. Аллаһ бирсә, әйлә сеңлем.
Гүлсирин. Алмаз Гиләҗев музыкасы, Илдар Юзиев сүзләре, Мәтрүшкәләр. Башкара Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, ераклардан әнкәй җибәргән. Яшьлегемнең моңсу чәчәкләре, туган кырлары Сағынудан уйшанланған, күз қарашым сезге төбелген. Әйтегізші миңа мәтрүшкәләр, әнкәй ни әйтерге Мәтрүшкәләр мине уяттылар, сискәндереп өнгә төннәрдән. Мәтрүшкәләр кебек кибәрсез, өзелсәгез Мәтрүшкәләр кебек кибәрсез, үзелсәгез туган җирләрдән. Миңгол Галиев. Muhterem milleteşler, hürmetli tamaşaçılar. Sizge әйтелмәгән тагын бер яңалык бар. Бүгенге кичәне оештыруны күтәреп чыккан татар моңына һәм әлбәттә юбилярыбыз Миңгол Галиевкә тирән ихтирам күрсәткән Казан шәһәре мэры Илсур Рәисович Метшинга зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Илсур Рәисович залда безнең арада утыра. Илсур Рәисович, сезне күреп сезгә кул чабыйк әле. Бик зур рәхмәт ялсын. Татар моңына мәхәббәт саклаучы сездәй җитәкчеләребез күбрәк булсын иде. Рәхмәт. Һәм әлбәттә инде менә шундый шатлыклы хисләр белән кичәбезне дәртле җырлар аша дәвам итәрбез. Миңгол Галиев башкаруында татар халык җыры яңгырый «Үнсә». Çokta yaman tuğula
Sözgene minnen yarar İzmeli il tuğdalı il üzme güller çeçegen şul üzme güller çeçegen Olga kilmeyi bilir bulmay borçlarını göreçegen Olga kilmeyi bilir bulmay borçlarını göreçegen Татарстанның халық артисті Мингол Галиев. Бүтін Россия конкурсы лауреаты Қазан Нуры халық ойын құраллары оркестрі. Коллективнің саңға жетекшісі Татарстанның атқазанған артисті Расим Ильязов. Жыршы әр вақыт ізленушен Мингол Галиев ғұмыры бойы актив музыкаль ағарту іші алып бара. Әр вақыт концертлар білен халық арасында репертуарының байлығы әр кімні сұқландырырлық. Онда татар халық жырлары да, композиторларының әсәрләре де, соңғы вақытта йыллар катламында югалып кала язган мөнәҗәтләр, бәйтләр дә бар. Халык авыз иҗатына аеруча зур игътибар бирә Галим. Мөнәҗәтләрне туплаган «Түзми күңелем моңланмыйча» дип аталган җыентыгы дөнья күрде. Мөнәҗәт әйтү җан җылыңны бирү ул. Худайга ялвару һәм халыкны берләштерү өчен аваз салу. Алга таба студентларым да бу игелекле хезмәтне киләчәккә илтсеннәр иде. Җан матурлыгын, җирның бөеклеген күрсәтергә кирәк ди Мингол Галиев. Әйе, тормыш үтә, гомер алга бара. Йыллар саны күбәйгән сайын артка ешрак борылып карыйсың икән. Ничек үтелгән гомер, ниндирәк эзләр калган? Эшләгән эшләренең нәтиҗәсе күп санлы почет грамотлары, рәхмәт хатлары, медальләр һәм башка дәрәҗәле бүләкләр. Иң кыйммәтлесе халык мәхәббәте, халкыбызның көчле алкышлары. Чыннан да шулай. Һәм әлбәттә инде Мингол абыйны Татарстанда гына түгел, аннан читләрдә дә яраталар. Шуны дәлилләп, Оренбург өлкәсе Дәүләт Думасы депутаты Илдус Яткәр улы Дәүләтовны сәхнәгә чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, милләттәшләр. Хөрмәтле Мингол абый, сезне Оренбург өлкәсе халкыннан, аерым әсәкәй районы халкы һәм үзебезнең гаилә исеменнән шушы зур бәйрәмегез белән тәбрик итәсе килә. Сезнең кебек сабыр, хылыклы, мәрхәмәтле, олы йөрәкле, ярдәмчел кешеләр бик сирәк бу дөньяда. Без сезгә бик зур рәхмәтләр, безнең Төбәк-ара Акхистар фестиваленең жюри рәисе булып ел сайын килүегезгә, килгән чакта матур мәгънәле очрашулар үткәрүегезгә һәм 8 ел буе безнең артистларыбызга, балаларга җыр буенча мастер-класслар үткәреп, аларны дөрес, моңлы итеп җырларга өйрәтүегезгә. Сезгә киләчәктә нык сәламәтлек, гаилә бәхете, исәнлек, саулык телибез. Бергә матур итеп яшәргә булсын. Менә безнең председатель законодательного собрания Оренбургской области Грачев Сергей Ивановичтан рәхмәт хаты сезгә бирәбез. Монсы инде безнең Әсәкәй районы министр культуры Элеонора Дәүләтова исеменнән
тоже sizga rahmat haqi. Rahmat. Bizning endi Mingal абый Оренбург өлкәсендә татарлар гына түгел, урысларын да татарча өйрәтте, әрмәннәрен дә татарча өйрәтте. Менә берсен инде алып килдек, сезгә җырлап бирә. Хәзер бәйрәм сәхнәсенә Оренбург өлкәсе Александровка районы Яфар авылы егете Эмиль Хачатрянны чакырабыз. Bizde büyük tağlar barlar, tağ астында таллар бар. Талда яфрак мине дә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Талда яфрак мине дә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Тау астында салқын шишмә, ағып төшә улакка. Сағынуымны әйтер идем, җилдә исеме ул якка. Сағынуымны әйтер идем, җилдә исеме ул якка. Алмалар үзәр идем ләп, бауларға төзәр идем. Яныма сабу йөрәккәем, сағынуға түзәр идем. Яныма сабу йөрәккәем, сағынуға түзәр идем. Салқын шишмә буйларында атлар эчерсәң иде. Туган үскән илләреңдә гомер кичерсәң иде. Туган үскән илләреңдә гомер кичерсәң иде. Туган үскән илләреңдә ömür geçirsen bile. Эмиль Хачатрян, Оренбург өлкәсе. Баяннарда Ринат Валиев һәм Илдус Салахов. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, бәйрәм концертын Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Мингол Галиевның шәкерте дәвам итәчәк. Айдар Галимов. Кышка кергән сайын көз сагышы күчәп бара минем күңелгә. Тормыш бакчамдагы яшьлек гөлем сары яфракларга күмеләм. Әйтерсең бер мизгел ни барым, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар üzülüp ялганды күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни барым, үтелгән сүтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар üzülüp ялганды күңелем. Кышлар салкын, күзләр сары икән, озын икән айсыз төннәрем. Шундый ялгыз
üstünde yaş hatırlayım Garmon tartıp jırlap yürgenim Eytirsin bir mizgil mi barım Ütilgen sütilgen ömürüm Şol mizgil işinden işeme tapırlar Üzülüp yalgandı köngülüm Eytirsin bir mizgil mi barım Ütilgen sütilgen ömürüm Şol mizgil işinden işeme tapırlar Üzülüp yalgandı Тукталыш булып шул яшьлегем Йөгереп кенә кире барасы Көз белән кыш арасыдай гына Яшьлек белән картлык арасы Әйтерсең бер мизгел ни барым Үтелгән, сүтелгән гомерем Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар Üzülüp ялганды İçinden işeme tapırlar Üzülüp yalgandı köngülüm Eytirsin bir mizgil mi barım Ütilgen, sütilgen ömürüm Şul mizgil içinden işeme tapırlar Üzülüp yalgandı köngülüm Şul mizgil içinden işeme tapırlar Üzülüp yalgandı yalganda Мингалай, чәчәкләр синеке. Мин инде Башкортстан дәүләт җыелышы корылтай исеменнән килмәдем. Мин бу сүзләрне Оренбург өлкәсе делегация чыгышыннан соң әйтәм, инде аңлыйсыз. Мин беренче чиратта, икенче чиратта һәм өченче чиратта укучы булып килдем, Мингалай. Шулай булып яшәргә ясын, шулай булып киләчәктә синең укучың булып укырга һәм җырларга ясым. Минем теләгем шул үземә һәм димәк сиңа да зур шундый теләк тә, ничектер наказ да исән булырга һәм кешеләргә җыр юлын күрсәтергә. Ничек моңа тиклем шушы юлны алып бардың киләчәктә дә, чөнки сиңа Ходай Тәгалә шушындый миссия биргән, башкаларны җырга, моңга якынайту, өйрәтү. Димәк, чистарту, яхшырак итү. Шуңа күрә Мингалай, рәхмәт минем язмышымда очраганың өчен. Хөрмәтле дусларым, сезнең рөхсәттән мин тагын бер җыр Мингалайның соравы буенча бу җырны башкарам, чөнки безне язмыш очраштырды әллә кайда түгел, нәкъ минем авылымда. Мин яңа армия сафларыннан хезмәт итеп кайтып, әле беренче адымнар әле аңлашылмый да иде, нинди юлдан кая барырга. Шул вакытта Башкортстанга, Миякә районы Олы Каркал дигән минем авылыма, ул вакытта булган бик матур традиция буенча
Башкортстанда Татарстан сәнгать әһелләренең көне иде. Шул көн, шул бәйрәм безнең районга һәм безнең авылга да килеп төште. Һәм миннән бик итеп сорадылар, мөмкин булса, күпер янына чыгып, гармун тартып, Айдар теге җырыңны җырлайын диделәр. Мин чыктым да җырладым, инде тегесен уйлап тормадым. Шунда кем хәтерлидер, кем юктыр, мин Гылабый шунда ук күреп алып, "Никәш син нәрсә эшләргә уйлыйсың?" дип сорады. Мин әйтәм, булай белмим нәрсә эшләргә, но юрист булырга әйтәм. Дип инде үземчә. Монсын да дөрес әйткәнмен, монсы да кирәк булды тормышта, Аллаһка шөкер. Шулай да мин Гылабый һәр вакыт әйтте, Айдар, Никәш, сиңа җырларга кирәк диде. Менә шул сүзне ул куймады, ул һәр вакыт элемтән үзмәде, ансы өчен дә рәхмәт, мин Гылабый. Менә шулай, шушы элемтәләр әле булса дәвам итә, һәм озак еллар кабатлап әйтәм, дәвам итсен. Ә без авыл балалары, авыл малайлары, шуңа да мин Гылабыйның юбилярын сорау буенча, мин авыл баласы дигән җырны тагын бер тапкыр башкарып итәсем килә. Çeşmeler suların irini şütken sağlıkının min avul balası sarındım izlerini yurtta vatının min avul balası sarındım izlerin yurtta vatının min avul balası min avul balası min avul balası avul balası min avul balası Şaklar yalqının, dünlərin ışqınlab alğanın min avul balası sarındım, qızlarının süyüdən yanğanın min avul balası sarındım, qızlarının süyüdən yanğanın min avul balası, min avul balası, min avul balası, avul balası, min avul balası, min avul balası, min avul balası, avul balası. Sağındım bulunlar düşenin, hoş hisler ürkütüp kipetənin, min avul balası sağındım, patmadan enneyimi tütükenin, min avul balası sağındım, patmadan enneyimi tütükenin. Sağındım kırlarının islerin, iginler elgirgen şarında, min avul balası faydamın, köngülüm avalımı yarında, min avul balası faydamın, köngülüm avalımı yarında. Min avul balası, min avul balası, min avul balası, avul balası, min avul balası, min avul balası, min avul balası, avul balası. Мин Гылабый әйтә шушы урында авыл баласы гына түгел, табигать баласы дип әйтәсе килә ди. Мин авыл баласы, әлбәттә табигать баласы, мин Гылабый. Синең кебек, сезнең кебек. Min avul balası, min avul balası, min avul balası, avul balası.
Туганнар, мен шошы оранда шығып кеткенде баласы болған екен, ну, мен қалап 3 жырларға қошты. Шуңа көре. Жырлар алдынан тағын 3 күнен сөз. Біріншісі мен қалабай шақырам өзімнің туған жерлерге, Уфа шаһарына, онда концерт болашақ, мен қалабайны яратып қабыл етерлер деп ойлаймын. Ансы бір, шундан енді өткен юбилейіңді мен қалабай қатырлысыңдыр әлбетте. Біз енді қатырлыбыз. Башқұртстанда бек көп түрлі санаторияларға бай. Татарстандар аны естіп біледір. Мына шул санаториялардың бірсіне мен қалабын шақырған ем теге өткен. Қымыз ішкен емен анда, қымыз. Қымыз ғына ма? Жұматы бады. Сені қатырлылар анда. Қатырлылар. Қымыз ішкеніңді қатырлылар. Бигрәк та қатырлылар. Мен қалабының онда да туғандар. Мына кішіні ял етерге шақырсаң шақыр. Онда да ял еткенде білесіз ме? Онда да кішілерін жырларға үйретіп қайтты ол. Онда да нендер түгәрәкләр ойыштырған ол, нендер ансамбльләр ойыштырып ташлаған. Шуны әле булса халық оныта алмый. Һәм мен қалабыны көтәләр. Шуңа да халық сұрауы бойынша мен қалабыны тагын бір тапқыр санаторийға жіберәбез. Чакырабыз. Быел. Безнең бүләк шул. Киләсең мен қалабы? Кил инде ярый. Алла берсә, ишетәсең. Менә шул, әйтәсез сүз шул. Тагын бір тапқыр. Хөрмәтле Илсур Исәвич, чынлап безнең укытучыбызны шундай олы йөрәкле һәм изге кешене шулай зорлаганыгыз өчен Ходай Тәгалә сезне зурласын. Бу бик матур күренеш. Рәхмәт сезгә. Һәм җыр бу җырдан да яхшырак әйтеп булмас. Теләкләрне Роберт Аби Миңнуллин, Урал Рашитов яшәргә икән, яшәргә. Яшәргә икән. Миңгол абый, синең кебек яшәргә. Яшнәвең, яхшырактыр яшнәмәвең, яхшырактыр дәшмәвең. Яшнәргә икән яшнәргә, йөрәкләр гөл булганчы, мизгелгә генә булса да, төннәрен көн булганчы. Яшнәргә икән яшнәргә, мизгелгә генә булса да, төннәрен көн булганчы. Янарга икән, янарга. Яшнәргә икән, яшнәргә. Яшәргә икән, яшәргә. Чынлап та, мин голабый кебек күренәк алып яшәргә. Әгәр янып яшәмәсәң, яшәвең кемгә хаҗәт? Яшиләр шундыйлар, яшиләр шунсы гаҗәп. Яшәргә икән яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә бирелгән гомерләр түгел бит әллә ничә. Яшәргә икән яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә
кәжем, ең соңғы ғазап қашан. Яшәргә икән яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә бирелгән гомерләр түгел бит әллә ничә. Безгә бирелгән гомерләр түгел бит әллә ничә, түгел бит әллә ничә. Миңгылабый, яшәргә. Айдар Галимов. Яшәмеші болмайын да, 85 yaşta машина береміз деділер бет. Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Кешегә дөньяны, җирне оҗмахка әйләндерү, якты һәм ягымлы моңга күмү эше йөкләтелгән дип беләм. Без моң, җыр белән кешенең күңелен сафландырырга, берләштерергә тырышабыз. Бөтен уем да, яшәү мәгънәсе дә шул ди юбиляр. Шушы фикерне раслаучы, аны тормышка ашыручы кешеләр Миңгол Галиевның шәкертләре бүген сәхнәдә. Үз артыңнан шундый изге, хәерле эшләр калдыра алгансың икән, димәк, яшәү юкка булмаган. Әгәр бәхет шатлык кына булса, шатлыкларны булды кичергәнем. Эшли алуыма сөенә-сөенә, иңнәремдә таулар күчергәнем. Бәхетне соң сөю, сөелүләрдән, шатлыклардан айыру җиңелмени? Җиңеп, җиңелеп, янып, ялкынланып, яшәү үзе бәхет түгелмени? Халыкара конкурслар лауреаты Фантазия джаз оркестрына кушылып, Татарстанның халык артисты Миңгол Галиев җырлый. Оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм дирижер Татарстанның атказанган артисты Юрий Коган. Гали Ильясов музыкасы, Мәхмүд Хусейн сүзләре, Идел вальсы. Синең ярыңда иде шаулый кара урман, халыкта синең хакта күпме җырлар туган. Мин яраттым сине Казан, сине Зәңгәр Идел, акчарлыклар канаткага дулкынлана күңел. Мин яраттым сине Казан, сине Зәңгәр Идел, акчарлыклар канаткага дулкынлана күңел. Синең ярыңда Идел, яши-яшлек ярым, йөрәгем белән тоям мәхәббәтен анам. Мин яраттым сине Казан, сине Зәңгәр Идел, акчарлыклар канаткага дулкынлана күңел. Мин яраттым сине Казан, сине Зәңгәр Идел, акчарлыклар канаткага дулкынлана күңел. Ак каеннарың синең миңа дәрман бирә, мине бәхетле һәм көчле син булганга күрә. Мин яраттым сине Казан, сине Зәңгәр Идел, акчарлыклар канаткага дулкынлана күңел. Мин яраттым сине Казан, сине Зәңгәр Идел, акчарлыклар канаткага
Мирсәет Яруллин музыкасы, Илдар Юзеев сүзләре, Қанқай оғылы Бәхтияр. Тұяқ тауышын тыңлап өскен боладыр. Урал тауы соғышын жырлап өскен боладыр. Оқ ұзаққа барады, Қанқай ұлы Бақтияр. Оқ ұзаққа барады, Қанқай ұлы Бақтияр. Yollar birge kelgenge, iki batır dost bulgan. Yollar birge ko'naqdan, ko'ngilleri xush bulgan. Buga çavga qo'shilgan, Qanqay o'g'li Baxtiyar. Buga çavga qo'shilgan, Qanqay o'g'li Baxtiyar. Tutup tuyak tavışın çeldirdetip baradır. Muradına gitmişe dönmey turgan boladır. Sönmey turgan boladır. Qanqay o'g'li Baxtiyar. Sönmey turgan boladır. Qanqay o'g'li Фантазия джаз оркестры. Саңға жетекшісі Юрий Коган. Салик Сайдашев музыкасы, Тажи Ғизят сөзлері, Батыржан ариясы. Sağ ol indi benim doğup ösken yerim. Sağ olsunlar orman ve su kırlarım. Sağ olsunlar peşin çapkan bulunlar.
Галиев. Фантазия джаз оркестры сәнгать җитәкчесе һәм дирижер Юрий Коган. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, без әлеге кичәдә Мингол Галиевның моң шишмәсе тулы икәненә, аңа карата тамашачыларның ихтирамына, мәхәббәтенә тагын бер кат инандык. Инде юбилярның үзенә сүз бирик. Рәхим итегез, Мингол әфәнде, сүз сезгә. Рәхмәт сезгә. Җырларымны тыңлаганга. Рәхмәт сезгә. Якын итеп елмайганга. Килә көннәр туатаннар. Бер күрешү үзе бер һөнәр туганнар. Менә бу бүгенге очрашу минем өчен тарихи һәм мондый кичә булганы юк иде. Шушы кадәр җылы һәм шушы кадәр сыйфатлы. Мин чын күңелдән иң беренче рәхмәтемне әйтәсем килә. Чынлап та Илсур әфәнде, Илсур рәис улы. Бу миңа гына калган карата хөрмәт түгел, бөтен татар дөньясының моң сәнгатенә булган ихтиянатны карыйм һәм бу шул кадәр бүген минем күңелгә ошаган шушындый истәлекле бу кичәдә шушы кадәр күп эшләнгән кичәдә мин бер объект кына дигән карадым. Чынлап та мин бик зур бәхетле. Моннан 5 ел элек 7 елда минем шушы салда үткәргән идем мин бер шәкертем Закария Закиров. Минеңа да ул рәхмәтле ул вакытта миннән әйтеп әйтеп бетерә алмадым. Һәм шушыны оештырган, шушыны миңа әйтеп, минем Минглавый сезнең бәһәгезне белеп җиткерлек дәрәҗәдә булсын дип, минем шәкертем Рәүиләгә чын күңелдән рәхмәтем. Ул минем савыктыручым да, ул дөньяга җылылык бирүче, моң бирүче дә һәм мин аның белән киләчәктә бергә әле сезнең күңелләрегезгә җан җылысы сәламәтлек өстәрбез дип уйлыйм. Һәм бүгенге очрашуда катнашкан минем бөтен шәкертләремә һәм якын иткәннәремә, менә бу коллектив, менә 25 елдан артык Чехословакиядә, Болгариядә бергә булдык без алар белән. Мондый оркестр безнең Рәсәйдә бер генә. Һәм чынлап та мин бәхетле шушындый залда ягымлы итеп җырлавыма, җырлый алуыма миңа шул кадәр рәхәт. Тагын да җырларым төне буе рәхәтләнеп. Кабат рәхмәт сезгә. Килмәгәннәргә сәлам әйтегез. Киләчәктә очрашулар булсын. Әгәр дә мин инде хәзер әйтәсем килә, шушы изге залның хуҗасы Шамил Зиннур улы, дускаем Закировка, аның инесе Ринат Зиннурович, тоже алар шулай бергә дуслар. Яшьтән без алар белән бергә идек. Һаман аларның җылысы белән Шамил Зиннурович, чынлап та Ходай Тәгалә сезгә сәламе. Бу изге йорт, монда чыгыш ясау, ул бөтен кешегә дә тәтеми. Рәхмәт. Мин моны иманым камил. Аллаһ бирә. Ходай Тәгалә сәламәтлек кенә бирсен. Аклым, күп мәртәбә аклым. Аллаһ бирсә. Татар җыр сәнгате дөньяда үрнәк булыр, Аллаһ бирсә. Рәхмәт сезгә. Нәрсәдер кемгәдер рәхмәт әйтеп җиткермәгән, ачуланмагыз. Монда бөтен коллективка, укучыларыма һәм миңа ярдәм иткән бөтен дусларга барсына сәлам. Әлбәттә инде Галиса Халимнага рәхмәт әйтмәкче булмый. Ул җырлата, в общем, менә шундый кичәне оештырды. Рәхмәт. Яшә Казан. Сара Садыкова музыкасы, Роберт Миңнуллин сүзләре. Иделедә аның диңгез кебек, кояшы да аның җылырак, гашыйкларда монда бәхетлерәк, күңелләрдә монда җырлырак. Син Татарстан баш каласы, син безнең күз карасы, яшә Казан, яшә. Киң урамнар буйлап атлыйбыз без, якты йорт
dostlar balkı karşıda Türlü yaktan bizge konak ile Tuğanlar hem dostlar barsı da Sin toktaşlar kolası Sin tukaylar kolası Yaşa kozan yaşa Sine biteli Kınıklarga basırlarga kolası Basırlarga kolası Kıyaşlarım bilen biznikinde Karşı ola kozan irtesi Bizge dostlar şuşu yaş kolada Birge ömür itese Sin jeliller kolası Sin seydeşler kolası Yaşa kozan yaşa Sin biteli Anıklarga asırlarga kolası Basırlarga kolası Sin Tatarstan boş kolası Sin bizning ko'z qorasi Yaşa kozan yaşa Sin biteli Anıklarga asırlarga kolası Basırlarga kolası Tatarстанның халық артисті Мингыл Ғалиев һәм аның шәкіртләре. Hürmetli Мингыл әфәнде, киләчәктә дә айдан нур, чишмәләрдән сайрар кошлардан илһам, кояштан җылылык, сөйгән халкыбыздан бетмәс төкәнмәс рух алып, бәхеткә уралып яшәгез. Җыр-моңнарыгыз әле бик күп еллар безне дәртләндереп, сөендереп, күңелләрне иркәләсен, яшәргә дәрт бирсен. Рәхмәт һәммәгезгә. Күрегезче дөнья матурлыгын. Ижмакка тиң бит бу җир шары. Эй кешеләр, һәркем бәхете өчен дуст татулык кирәк бит бары. Рәхмәт. Hürmetli dostlar, бүгенге кичәнең сәнгать идеясе авторы һәм хор белән башкарылган беренче җырның авторы Равилә Әгъләмҗан. Кичәне сәхнәгә куючы режиссер, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Халисә Исмәгыйлова. Бүгенге кичәне алып бардылар Илдар Кыямов. Һәм Миләүшә Сибгатуллина. Мингыл абый киләчәктә дә җырлап яшәргә насыйп булсын һәм сезнең янда без дә булыйк. 85 яшькә чыгышалар. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Чын татар моңы телендә җырлый Мингыл йөрәге. Җырлый һәммә күзәнәге, җырлый нечкә хисләре, җырлыйдыр шәкертләре. Мингыл абый, җаныкаем, рәхмәт сезгә. Гел шулай җырлап яшәргә язсын гомергә. Шулай булыр. Сау булыгыз, рәхмәт карый.